Интернет-передача «Миннан сиңа салям» с большим удовольствием приветствует своих зрителей у экранов. Дорогие друзья, сегодняшнюю нашу программу мы начинаем с праздничного концерта, который будет посвящен замечательной женщине, прекрасной жене, любимой маме и бабушке, удивительно отзывчивому другу и просто душевному и мудрому человеку, жительнице поселка Новоспасская Рамазановой Наджие Абдряуфовне, которая сегодня, 13 января, встречает свой золотой юбилей. Ей исполняется 50 добрых, прекрасных лет. Милая Наджия Абдряуфовна, 50 еще не возраст. Это пик жизни, вершина, с которой, как на ладони, видно все прожитое и то прекрасное, к чему следует стремиться. Ваш муж, Наиль Адельшевич, просит вас не подводить итоги в 50 лет, потому что в ваших глазах сияет прекрасный мудрый свет. Он желает вам счастья и здоровья, бодрости, тепла, желает, чтобы радостной ваша жизнь была, и говорит слова благодарности за доброту, любовь и нежность, за то, что своими искренними словами всегда дарите ему силу и надежду. Кадрлем минем, һәр шак аңлый белүче, кирәк шакта гафу итә белүче ярты җаным минем. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә кавыштык. 1970 елның 13 гыйнварында 50 ел элек дөньяга туган булгансың бит. Новоспасская бистәсенең 1 номерлы урта мәктәбен тәмамлап, Сызрань шәһәрендә педагогия училищесында балалар тәрбияшесе һөнәрен үзләштереп, кулыңа диплом алгансың. Һәм менә 30 елдан артык инде син үз туган төбәгеңдә бер үк 5 номерлы балалар бакчасында намуслы хезмәт итәсең. 1988 елны без синең белән гаилә корып җибәрдек. Һәм менә Аллага шөкер, инде 32 ел бергә яшәп киләбез. 1989 елның 1 июнендә син миңа нәсел дәвамчым, улым Рөстәмне бүләк иттең. Ә 1 елдан соң тормышыбызны бизәп, кызыбыз Римабыз туды. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Бары син булганда кояшлы, өметле киләчәк көннәрем. Карашың яктырта күңелемне, кабыза йолдызын төннәрнең. Гомерем буена кадерлем, булсаңчы таяныр терәгем. Бәйрәмең көнендә кабул ит, ушыңа саламын йөрәгем. Син минем гел җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган чәчәгем син, йолдызым кебек күз нурымда. Тау битендә шелтерәп аккан, йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гел җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Яшьлек үтте, инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем. Ышкын сипкән учак төсле һәрчак, миңа җылы чәчәк күзләрең. Сандугачлар моңы яңгырасын, шау чәчәкле күңел бакчаңда. Бергә булыйк, гомер көзе килеп, ишекләрне кайрып ачканда. Кадерле Наджия Абдряуфовна, гаиләгезнең учагын сүндерми, гомерегезнең көзләрен дә, кышларын да бергә каршыларга язсын. Тормыш иптәшегез Наиль Адельшевич белән, бала оныкларыгыз белән сөеп, сөелеп, һәр мизгелгә куанып, имин һәм бәхетле тормышта яшәгез. Наиль Адельшевичның сезгә, сөекле хатынына булган иң матур хисләре, теләкләре хәзерге җырда да чагылыр дип уйлыйбыз. Yaktı koyaş kebek, sin bit miňa birden bir günne. Kim bularlar niler birimiken, Bula gitip tuğan gününde. Edir bizge bulak buýgaly, bulak buýy ömür
bulayık әлі, Бүлек bulayık ömür yolunda. Sen bulmasan belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. Nindigine buylek izlesem de tabalmamdır sina dinginemin. Sen de yüzün buylek şekillisin, bizegisin her bir günümünün. Bir-birimizge buylek bulayık әлі, Buylek bulayık ömür yolunda. Sen bulmasan belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. Yanlarımda sen bulğanğa gına, Janlarımda yoslar uyana. Men bulmasam belki bu dünyada Nidir jetmez idi sinada. Bir-birimizge buylek bulayık әлі, Buylek bulayık ömür yolunda. Biz bulmasak belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. Bir-birimizge buylek bulayık әлі, Buylek bulayık ömür yolunda. Biz bulmasak belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. Biz bulmasak belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. Güzel bulmaz idi bu dünya. Biz bulmasak belki bu dikilim güzel bulmaz idi bu dünya. В природе есть золотая осень, а в жизни золотой возраст. Его как раз и достигла сегодня Наджия Абдряуфовна Рамазанова. Милая Наджия Абдряуфовна, такое памятное, незабываемое событие празднуют в жизни лишь раз. И мы от всей души желаем, чтобы в этот день вы испытали неповторимое чувство счастья и радости от внимания и тепла по желанию родных и близких, которые рады поздравить вас сегодня с этим ярким и красивым праздником – золотым юбилеем. Дорогую и любимую маму спешат поздравить сын Рустам, сноха Ирина и внуки Алмаз и Данил. Только мама пожалеет и поймет. Только мама к сердцу тропочку найдет. Только мама будет думать по ночам, как живется сыновьям и дочерям. Только мама может выбежать в метель, чтобы утешить, чтобы сказать «в себя поверь». Только маме будет больно в 10 раз от того, что кто-то предал в жизни нас. Только маму невозможно обмануть. Только с мамой можно в детство заглянуть. Все в этом мире начинается с мамы. К сожалению, осознаешь это с годами, но мы думаем, что никогда не поздно сказать маме в день рождения, как сильно ее любишь, и поблагодарить за все, что она сделала для нас. Дорогая мамочка, спасибо тебе. В этот прекрасный, светлый день, день твоего рождения, в золотой юбилей, мы готовы встать на колени, чтобы выразить свою благодарность за твое большое материнское сердце, наполненное безграничной любовью, теплом и добротой. К
Кто, как не ты, родная, может так искренне и самоотверженно любить? Оставайся такой навсегда, живи, родная, 100 лет, не зная горести, обид, печали, и пусть верный ангел хранит тебя от зла. Пускай твои рассветы будут ясны, дни исполнены душевными, справедливыми делами, а ночи усеяны хрустальными, непорочными звездами. С праздником, с юбилеем тебя, наша любимая! Мамочка родная, в день рождения твой пусть тебя обходят болезни стороной. Пусть твой дом не знает грусти и проблем, больше будет в жизни хороших перемен. А еще спасибо хочется сказать за любовь, которую в словах не передать, за то, что заботилась, за то, что растила, за то, что взамен ничего не просила. И горе, и радость деля пополам, во всем лучшей доли желала ты нам. И хочется мне рассказать всей планете о том, что ты лучшая мама на свете. Дорогая Наджия Абдрауфовна, мы присоединяемся к теплым словам поздравления семьи вашего сына и шлем музыкальный подарок. Будьте счастливы! Со мною испытала, мама, перед тем, как встал на ноги я. Сколько ты ночей бессонных простояла, мама, у кроватки детской не спала, у кроватки детской не спала. И все моя мама, свет твоих глаз всюду рядом со мной. Приду по жизни бродяга, ты от беды меня, любимая, укрой. Наши мамочки вам это, мои хорошие. Не старей, прошу тебя, родная мама, оставайся вечно молодой. Пусть сегодня не с тобой, но ты слышишь, мама, я вернусь к тебе, одной родной. Я вернусь к тебе, одной родной. И все моя милая мама, свет твоих глаз всюду рядом со мной. Приду по жизни бродяга, ты от беды меня, любимая, укрой. Опа! Свет твоих глаз всюду рядом со мной. Приду по жизни бродяга, ты от беды меня, любимая, укрой. Моя милая мама, свет твоих глаз всюду рядом со мной. Жизни бродяга, ты от беды меня, любимая, укрой. Ты от беды меня, любимая, укрой. Ты своей любовью от беды меня укрой. Сегодня день прекрасный самый, и это без сомнения. У самой лучшей в мире мамы сегодня день рождения. Любимую мамочку, ласковую бабушку Наджию Абдрауфовну Рамазанову с юбилеем, с 50-летием спешат поздравить дочка Римма
зять Ильдус, внуки Алина и Ильсав из города Нижнекамск. Улыбка и взгляд такой, как всегда. Ты лучшая в мире, и в этом вся правда. Вокруг тебя снова вся наша семья. Готовили речь, но слегка позабыли. Приходится думать опять на ходу. Одно лишь запомни. Ты нами любима. Мы ценим тепло и твою красоту. Мамочка, доброе сердце твое все простит и поймет, и забудет. Спасибо, родная, тебе за чутье. Пусть вечно в глазах твоих радость лишь будет. Әниебез, әбікәйбіз, зур рахмәт сиңа. Мәңге яша зинһар өчен безнең янәшәдә. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча, безнең өчен гел сөенеп яшәсәң иде. Иң сабыр, иң тыйнак, иң ягымлы кеше ул. Иң сөйкемле, мәрхәмәтле, безнең сөекле әниебез ул. Гомерең матур үссен, әнкәебез. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең кебек киң күңелле, барчабызга да рәхим, шәфкатең мулдан биреп яшәүче әниебез булу безнең өчен зур рәхмәт, зур бәхет. Бездән газиз балаларыңнан игелек хөрмәт күреп, әтиебез белән тигезлектә, муллыкта, иминлектә озын-озак гомер итәргә язсын. Куеннарың рәхәт булган, әнкәй. Үзем әни булгач аңладым. Киләчәктә тормыш төзү өчен синнән гыйбрәт, акыл алганмын. Шатлык, куанышлар, сәламәтлек сине ташламасын, әни, гомергә. Йортыбызны җылытучы ышак, нур сибүче кояш син безгә. Чәчәкләрдән җем-җем итеп якты нурлар бөркелә. Бүген безнең дә әбекәйне котлап рәхмәт әйтәсебез килә. Иң иртә кем тора? Иң иртә әбекәй тора. Без торганчы өстәлдә коймак белән чәй тора. Иң сыңлап кем ята? Иң сыңлап әбекәй ята. Үз йокысын биреп ул безне күбрәк йоклата. Бүген җил дә йомшак исә, кояш та назлы көлә. Бүген җиргә иң якты, кадерле бәйрәм килә. Дорогая Наджия Абдрауфовна, вы очень нужны своим детям в радостные минуты и в трудные моменты. И сегодня ваши дети и внуки из Нижнекамска желают, чтобы вы никогда не знали боли, не плакали от обиды и не ощущали одиночества. А они обещают окружать вас заботой и лаской, чтобы вы никогда не слышали тишины равнодушной. Вместе со словами благодарности и светлых пожеланий примите их музыкальный подарок. Sağ yere değilsin, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü.
Силәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән, әни, кадерлем бердән-бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнем белән, әни, кадерлем бердән-бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Озын булсын гомере. Свою старшую сестру Наджию Абдряуфовну Рамазанову с золотым юбилеем спешит поздравить семья Айнетдиновых, брат Марс с женой Гульнарой, их дети Диана и Сабина. Они адресуют вам такие слова на родном языке. Сөйіклі біз, қайшан ғына сен әнинің қадірлі қызы болсаң, бұғын енді тұрмыш иптәшіңнің сөйіклі хатына. Ике көз нұрын, балаларыңның изге әнесі, онықларыңның қадірлі әбісі, якыннарыңның хөрмәтле туғаны, шәхсән минем өчен иң яраткан апам. Барысы да күпме шатлык, куаныш, хәсрәт, сабырлык, бәхеттән канатланып йөргән көннәр, йокысыз борчулы төннәр, һәммәсе дә узган. Бүгенге бәхетле көннәреңне җиткерер өчен, шул бәхет чәчәге таҗларын күңелеңә матур, якты, мин бәхетле дип яңгыратырлык итеп җәйсен өчен узган. Кадерле апабыз, син һәр вакыт якты күңелле, сабыр, олы җанлы кеше. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Хөрмәтле без, безнең өчен изгенең изгесе син. Бәхетләрне чагылдырган вөҗданның көзгесе син. Бәхет нурында кыенып, назга күмелеп яшә. Тиңең белән тигез булып, сөеп, сөелеп яшә. Өеңнең иминлеген саклап, сайрап торсын бәхет кышың. Güzel мизгелләрне тыеп йөрәгең кайнар хисләр белән тулсын. Шиксез галәм кебек күңел күгеңне бәхет кояшы, өмет йолдызлары яктыртсын. Матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр кемдә. Ак чәчәкләр үссен юлларыңда, бәхет алып килсен иртәләр. Гел сөенеп яшә, кайгы күрмә. Без телибез изге теләкләр. Барыбыздан сиңа изге теләк, матур тормыш, тыныч күңелләр, гаилә шавы, дуслар җыры белән бәйләнешсен тигез гомерләр. Юбилеең котлы булсын синең, йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысын. Кадерле Наджия Абдряуфовна, мы присоединяемся к этим теплым пожеланиям и хотим, чтобы ваше настроение сегодня было на высоте. Надеемся, что песня, которая прозвучит для вас прямо сейчас, этому обязательно поспособствует. С юбилеем и будьте счастливы! Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың
dostlarың yanımda deyip barın Ontula bütün dünyanın var zarı Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Gümürler uzadip mıngayıp oturma Tağım bir yanel mehebet utanda Gümürler uzadip mıngayıp oturma Tağım bir yanel mehebet utanda Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan günün bilen Tuğan günün Tuğan günün bilen Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan gününde seni yılmayıp gülgüne Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Tuğan günü kile ulu yılga tek birgine Отдельные теплые слова поздравления в честь вас, уважаемая Наджия Абдрауфовна, шлет со средней клиришки и Марат Адельшевич Рамазанов, который искренне со всеми радуется за вас и признается, что брату действительно повезло со столь прекрасной женой, как вы, потому что вас он считает человеком с большой буквы. На родном языке он продолжает свое письмо. Дөньяны акка күмеп, яңадан карлы-буранлы кыш җитте. Узакламый аны ямләп, язлар алмаштырыр. Җирне аллы-гөлле чәчкәләргә бизәп, җылы җәйләр җитәр. Тирә-якны алтынга манчып, көзләр килер. Тормыш шулай алга барыр. Ә бүген исә күркәм бәйрәмең, алтын юбилеең белән сине, кадерле, сөекле Наҗиябез. Салкын кышта туган булсаң да, туган кардәшләреңә, якыннарыңа җылылык бирә торган, кайнар йөрәгеңә тагын да көч-куәт өстәрсен иде бүген. Кадерле энем белән, бала аныкларыгызның бар казанышларына куанып, татулыкта, бердәмлектә, картлык көннәрегезгә кадәр барып ирешегез. Безгә дә ешрак кунакка кайтуыгызны көтеп калам. Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыймын. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телимен. Сиңа атап сәламәтлек сырык, яшик әле шулай бергәләп, мәшәкатьләрендә шатлык итеп, елар чакларда да көлгәләп. Котлы булсын синең алтын юбилеең, бәхетләрең килсен күренеп. Куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга теренеп. Ерактан ук сәлам биреп килә, ачык чырай белән, елмаеп, кырык эшен куеп хәл сораша, калсаң әгәр бер чак моңаеп. Бәхеттә дә, шатлык, кайгыда да күтәрелеп һич тә бәрелми. Нинди генә авыр булганда да яшәү дәрте анда сүрелми. Ул туганнарына да бик юмарт кардәш. Алар тормыш иптәше белән шатлыгыңа да, кайгыңа да беренче булып очып киләләр һәм ярдәм кулы сузалар. Мин якын кешемә һәр чак бүгенгедәй улы җанлы, яшь һәм матур булып калуын телим. Киләчәк тормышың шатлыкка, бәхеткә торсын гел тулышып. Яшик без туганнар шикелле, һәр вакыт аңлашып, булышып. Кадерле Наҗия Абдрауфовна, ихлас йөрәктән Марат абыйның теләкләренә, гомумән, бүген сезнең өчен яңгыраган барлык котлауларга кушылабыз һәм алдагы тормышыгызда да уңышлар, рухи ныклык, бетмәс төкәнмәс көч һәм дәрт юлдаш булуын телибез.
Теләкләргә кытылауларга баш аяктан чумган көн. Эх, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытылауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Эх, туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Эх, туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Эх, туган көн, дус туганны җыйган көн. Җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Эх, туган көн, дус туганны җыйган көн. Җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Аерылып торган көн. Эх, туган көн. Двигаемся дальше и передаем отдельные слова поздравления в честь вашего юбилея от сватьев из Старой Кулатки. Семья Радислановых, Мавлюгель Хусаиновна и Ринат Яхьевич, сын Ильдар со своей семьей из города Нижнекамска. К этим теплым словам поздравления с удовольствием присоединяются из Нижнекамска Надия Хусаиновна и из Новой Кулатки Рамиль Хусаинович со своими семьями. Они желают, чтобы вы всегда искренне улыбались, не скрывая счастья, чтобы ни одна болезнь не коснулась вас. Кадірлі құдағиыбыз, юбилейің ишек қақты келіп. Қаршы алык, әйдә, түргә уссын. Бәхет булып килсен киләшәкләр, алларыңа гомер юлы сузсын. 50-нче җәй синең бусагада, 50-нчесе түгел, 100-нчесе уссын әйдә. Картайсыннар еллар, тик картайтма бары күңелеңне. Йомшак телле, көләш йөзле, күркәм холыклы кодагыебыз. Сиңа саулык телибез. Күңел күгеңдә кара болытлар йөрмәсен, бәла-каза кермәсен. Гөрләшеп, муллыкта, җан рәхәтендә яшәргә язсын Ходай. Рәхмәт сиңа, тәртипле бала тәрбияләп үстереп биргәнең өчен. Минем улымны ул бәхетле итә алганы өчен.
киләчәктә дә шушылай туганнардай аралашып гомер кичерик. Якты таңнар, яңадан яңа шатлыклар синең күңелеңне һәр чак яктыртып торсын. Йөзең һәр вакыт бүгенгедәй көләч булсын. Сәламәтлек тели сиңа күңел, уңыш тели эшләреңдә. Хөрмәтебез тоеп яшә кодагыебыз, матур булсын күрер тешләреңдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Кадерле Наҗия Абдрәүфовна, бар теләкләр назында бүген бәхеткә төренегез. Алдагы җыр моңа ярдәм итсен. Üç günlük bu dünya ömrünü kim bilir? Әллә күпме, әллә әзмедер? Күндә бер көн үтеп торган көннәр бергәлектән генә ямьледер. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Күпме кышлар очты күзләрендә, күпме кышлар кайтты язлары. Күпме күрдек аның, күрдек җәйләрендә, кышларында яуган карларын. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Авырлыгы авыр тыелмаган, шатлыклары аткан бер мәгъбәт. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшик әле шулай бергә. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Күңелен җыйды да, йөрәген сигезде, гомер үткәнлеге сизелми. Яшьлек бик яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда.